Татарстан тарихын чагылдырган архив документлар, фотосурәтләрнең барысында энергетик мәдәният сараенда күрергә була. Мондый мөмкинлекне зәйлеләргә республиканың милли музее булдырды. Выставка называется «Время». Күргәзмә Татарстан Республикасы вакыт вакыйга кешеләр дип атала. Ул Татарстан Республикасы президентының Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүнең 100 еллыгын бәйрәм итү турында 2015 елның 25 сентябрендәге указын гамәлгә ашыру кысаларында оештырылды. Күргәзмәне биредә һәркем карый ала ди Айгөл Искәндәрова. Биредә республикабыз үткәне турындагы документ, фотолар, республика хакимият органнары һәм күренекле сәясәтчеләр эшчәнлеге, мөһим вакыйгалар һәм ирешелгән уңышлар белән бәйле фотосурәтләр, документлар хронологик тәртиптә тәкъдим ителгән. Ул 1 октябрьдан эшли. Аны карарга шәһәрбез мәктәпләре укучылары йөри инде. Үткәнебезне чагылдырган уникаль документлар, фотосурәтләр малай кызларда кызыксыну уята. 25 июня 1937 года была принята первая конституция Республики Татарстан. Обратите внимание, вот так она выглядела. Күргәзмә 16 стендтан тора. Аларны карау өчен 64 метр узарга кирәк. Тарихи ел язма юбилей елының мөһим чарасы. Әлеге күргәзмә бик бай һәм бу күргәзмәдә бик күп стендлар урын алган. Бу стендларда Татарстан АССРның төзелү тарихыннан башлап бүгенге көнгә кадәр чорлар чагылдырыла. Әлбәттә инде бу шәһәребез халкы өчен, районыбыз халкы өчен менә дигән форсат яңадан безнең тарихыбызны искә төшерергә, яңадан ул тарихыбызны ныгытырга. Әлеге күргәзмә Татарстан тарихы белән кызыксынган һәркемгә хәбәрдарлык мәйданын киңәйтү өчен яхшы җирлек. Ул 1 ноябрьгә кадәр эшләячәк. Мәдәният сараена үткәнебез, тере тарихны чагылдырган күргәзмәне карарга һәркем килә ала. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.